Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Узган юлы без Иллария Пронинага булыштык. Барыгызга да рәхмәт. Бүген кечкенә булса да кыю малай Егор Яшинның авыру тарихына тукталырбыз. Туганнан бирле ул күкрәк шитлеге авыруыннан интегә. Егор өстәл уеннарын яратып уйный, тик менә дуслары белән йөгерергә, таганда атынырга ярамый. Сул як җилкәсе авырта. Күкрәк шитлеге авыруыннан бик кечкенә чагыннан интегә. 4 яшьлек сабый инде 5 катлаулы операция кичерергә өлгергән. Операция сагач ул йөри башларга тиеш иде. Күкрәгенә махсус җайланма куелды. Башта ул йөгереп кенә йөрде, тик табиблар сакланырга кушты. Егор тумыштан җитез булуы, кыюлыгы белән аерылып тора, тик артык актив булырга ярамый. Постоянно у нас из шва выделяется. Җилкә турысына гел бинт урап торабыз. Бу урында тәне гел ялкынсынып бозыла, кызарып шишеп чыга, авырта, шуңа саклана. Егорның хәле көннән-көн авырая, шире көчәя. Казан табиблары малайга булышырга, ашыгыч дәвалау курсын үткәрергә әзер. Мы будем проводить специальное лечение ему в виде комплексной противоотечной терапии, которая позволит. Biz малайның кулының ялкынсыруын бетерү өчен комплекслы терапия ярдәмендә махсус дәвалау курсын уздырабыз. Ул кулларның шешен киметергә мөмкинлек бирә. Лимфатик системаны торгыздырырга, тукымалардагы үзгәрешләрне уңаякка үзгәртергә кирәк. Малайга дәвалану өчен 915 мең сум тирәсе акча кирәк. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. 5542 номерына дети сүзе белән СМС җибәргә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Айзилә Батырханова, Валентина Васильева, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.